Hayırlı günler. Biz 1795-1859 yılғы Жаны Исәп материалларында Көнбатыш Урал буйы татарлары китабын тәкъдим итүгә багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Һәм безнең кунакларыбыз Гыйбаддинов Марат Миңгалиулы, педагогия фәннәре кандидаты, Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институты директорының фәнни эш буенча урынбасары, Исхаков Радик Рауил улы, Тарих фәннәре докторы, Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институты Идел буйы һәм Урал буйы тарихы бүлеге мөдире, Файзрахманов Илшат Җәүдәт улы, тарих фәннәре кандидаты, институтның Идел буйы һәм Урал буйы тарихи бүлегенең өлкән фәнни хезмәткәре, Баһаутдинова Халидә Зиннәт кызы, институтның Идел буйы һәм Урал буйы тарихи бүлеге фәнни хезмәткәре. Марат Миңгалевич, беренче сорау сезгә, менә бу басманы әзерләү кайчан башланды һәм нинди максатлар куелган иде шушы басманы әзерләгәндә? Бұл басма енді біздің институтта әзірлеген махсус серияның екінші китабы. Онда болған кішілер хатırlыйдыр. Біз узган елда Татар Уфимский уезді деген китапны тәкъдим иткән идек. Менә бу ул серияда екінші китап. Һәм инде әлбәттә аны эшләү шактый вакыт сорый, чөнки биредә оригиналь архив чыганаклары негізінде тізілген һәм берілген материаллар. Енді тарих белән біраз хабардар болған кіші білә, менә монда тышлыкка да біз қойдық. Алар бөтенесе дә кулъязма материаллар, һәм инде алар иске урыс кулъязмасы белән скоропись дип атала инде. Шуңа күрә аны укыр өчен генә дә бик күп вакыт кирәк, һәм инде махсус белгечлек кирәк. Һәм инде теләсә кем аны укый алмый. Шуңа күрә укып чыгуына, ул чыганакларны укып чыгуына бик зур вакыт сорый торган эш. Һәм инде тагын әйтәсем килә, бу китапның әһәмияте монда безнең Лекеге Минзәлә язе, хәзер ул Татарстанның берничә төбәге керә торган җирләр, ул бик зур яз булган. Һәм инде анда кергән 400-гә якын татар авылларының тарихын язганда бу китап төп чыганак була ала. Чөнки монда беренче яктан оригиналь архив материаллары бирелә, аларны инде хәзерге графикага күчереп, таблицаларга салып биргәннәр авторлар. Һәм инде истәмә буларак ул авыллар бүгенге көндә бармы, юкка чыкканмы, һәм инде нинди исем белән алар бүген йөри. Менә бүгенге көндә безнең төбәк тарихчылары үз авыл тарихын, үз нәсел тарихын шәҗәрәләр төзергә теләсәләр, алар һичшиксез Минзәлә төбәгенә караган авыллар буенча менә бу китаптан башларга тиеш булалар инде. Радик Равилович, сез дә әйтеп китсәгез иде, менә монда нинди төбәкләр алынды? Вы на русском? Кайсы төбәкләр алынды? Вкратце издание. Расскажите, пожалуйста. Ну, здесь взяты материалы конца 18-го, первой половины 19 века. Это материалы 5-й и по 10-ю государственных переписей, так называемых ревизий. Это Мензелинский уезд. А Мензелинский уезд – это значительная историко-культурная область, практически вот весь восток Татарстана. Это современный Тукаевский, Нижнекамский, частично Актанышский, Альметьевский, также Заинский, Муслюмовский, Сармановский, Черемшанский районы. То есть это весь фактически восток Татарстана. Здесь представлено более 400 населенных пунктов. Вот Марат Афенди уже сказал, что это является продолжением. В 2021 году у нас был издан справочник Татаро-Уфимского уезда. Там представлены первые 3 ревизии, это 18 век, а также 4-я ревизия в выкладных списках, тоже мы ее как бы представили. А здесь уже как бы продолжение, то есть на основе этих 2 книг мы можем рассмотреть историю татарских деревень бывшего Мензелинского уезда современного востока Татарстана, практически весь 18, первую половину 19 века, все деревни, которые вот сохранившиеся в ревизиях есть, они здесь представлены, все татарские деревни.
В чем еще вот польза данного труда именно для краеведов и для генеалогов, всех тех, кто интересуется историей своей малой родины и историей своей семьи? Здесь вот представлены выходные данные источников. Специфика материалов 5-10 ревизии, то, что оригиналы этих ревизских сказок, они хранятся в Уфе, и относительно недавно все эти материалы были выложены в виде сканов на сайте башкирского архива, Башархив. И человек, найдя свой населенный пункт, который его интересует, где жили его предки, воспользуясь тем выходными данными, которые есть, в течение 5 минут может зайти на сайт этого архива, найти нужные документы, скачать и уже начать свою исследовательскую работу. В этом, конечно, эта книжка является большим подспорьем в этом отношении. Здесь вот мы видим сложную социальную, сословную структуру татарского сообщества данного региона. И в материалах этих ревизий мы видим, наряду с ясашными государственными татарами, здесь есть группа типтярей и башкирцев. И вот эти материалы, которые вот здесь представлены, показывают, что все эти группы, они имели в своей основе сословный характер, и в основе их как раз вот лежали, как раз были татары. И эти материалы очень наглядно это все показывают. Ну, в определенном роде вот эта книга может рассматриваться как бы объективный ответ на некоторые работы башкирских исследователей, в первую очередь Асфендиярова. То есть я думаю, что вот эта книжка должна появиться в библиотеках Востока Татарстана, во всех сельских библиотеках, и она будет очень важной основой для развития краеведческого движения, изучения вот татарских населенных пунктов этого региона. Большое спасибо. Çocuğu da aytып кетсеңиз де мына сиз өзүңүздөн мәгълүматлар ачыкладыгыз һәм бу тикшерүүлөр бу басма нәтиҗәсендә нинди фикерләргә килә ала укучы? Минем төп бу белешмәлекне төзегәндә төп эшем редакция эше булды һәм указателен күрсәткечен эшләү эшләре булды. Указательне эшләү дустан да бик мөһим дә инде җаваплы да эш. Аннан башка белешмәлек яртылыгына булып калган кебек була иде. Инде менә авторлар катнашучылар эшләүдә катнашучылар әйтеп китте, 400-дан артык авыл кырды бу белешмәлеккә дип. Мин төгәлләбрәк әйтеп китәсем килә, 100-дан артык авыл арасында менә указатель буенча минем 419 авыл килеп чыкты барысы. Шуларның 367 авыл Минзәлә, шулар арасында 367 авыл Минзәлә иязе территориясенә караган җирдәге авыллар, аның бер өлеше тагы Минзәлә иязенә карамаган күрше авыл, күрше иязләрдәге авылларга карый. Ягъни булары 39 авыл шул исәптә. Ачыкланылмаган авыллар саны да бар, һәр 13 авыл ачыкланмыйча калды. Шуңа бу указательдә 3 бүлеккә бүленде инде. Берсе хәзерге көндә булган авыллар указательләре, берсе юкка чыккан авыллар указателе, берсе ачыкланмыйча калган авыллар указателе. Һәрбер указательне эшләгәндә без
төп шығанақ болып белгілі инде ревизия шулық шығанақ ревизия мәгълүматлары булды. Кайсы авыл кайсы хәзерге көнгә авылга караганлыгын төп төгәл ачыклап бетерер өчен һәрбер авылны диярлек ревизия бер ревизия белән икенче ревизияны чагыштырып үтерелде. Аннан башкалатагы 18 гасыр ахырына караган генераль занлау карталарын файдаланып, хәзерге анда күрсәтелгән авыллар буенча хәзерге көндәге карталар белән чагыштырып, авылның урынын белгиләп барылды һәм буларда указательный эшләгәндә дә башка белешмәләрне редакцияләгәндә дә кирәк булды, әһәмиятле булды. Шулай. Әрегәшілер. Халил Зиннетовна, менә сезне эш тәртибе ничегрәк булды? Шул хакта да әйтеп китсәгез дә, һәм Минзәлә өязе зур бит инде, хәзерге Минзәлә районы гына түгел, менә бәлки ниндидер конкрет авыллар хакында да телгә алырсыз. Радик Равильевич әйтеп узды бит инде, монда кулъязма белән эшләдек инде, барлыгы 48 документ. Һәрбер документны әгәр дә без кенәгәне күз алдына китерсәк, ул 1200-1800 битлек китаплар. Шуннан һәр ревизия сословие белән язып барып бирелгән, һәрбер сословие аерым кенәгәдә. Әгәр дә Казан губернасы белән чагыштырып караганда, безнең шуннан да бу төбәк, катлаулы төбәк, монда безнең Казан губернасында очрамаган типтәрләр, мишрәкләр, башкортлар сословиесылары бар. Монда инде аның кантонный системага кергәннәре белән дә аңлатып әйтеп була. Ну шулай да менә мин шуны әйтеп узасым килә. Нинди информациялар барсын бу ревизиядә? Укучы нинди информация таба ала? Беренче чиратта үз өчен. Беренче чиратта мин әйтер идем миграция мәсьәләләрен. Монда безнең бит инде бер авылдан бер авылга күчеп киткәннәр, ягъни килеп урнашканнар, без аларны документлардан сноскалар дип әйтәбез инде, китапны ассызыгына, менә шундый ассызыкка биреп, күбесен аңлатып язарга тырыштык. Укучыга җайлы булсын өчен. Менә кайсы авылдан китте икән аларның гаиләләре, үзләргә җайлырак булсын өчен. Мен сезгә бер мисал да китерә алам бу нидән. 1816 елгы 7-нче ревизия кенәгәсендә 291-нче эш кенәгәсе башкорт һәм мишрәк сословиесына кергән 11-нче башкорт кантонына караган хәзерге Актаныш районы Татар Әҗбия авылы бүгенге көндә ул югалган биткән авыл инде 1812-13 елларда указ нигезендә Вятка губернасы Сарапул өязе Исәнбай авылына 2 кеше, Минзәлә өязе Апаш авылына 1 кеше, Иске Кадермәт авылына 11 гаилә, 30 ир 25 хатын-кыз. Киресенчә Апаштан 19 гаилә 100 кеше күчеп килә, Сикия авылына 3 гаилә, Калтай авылыннан 2 гаилә, Байсардан һәм Вятка губернасы Сарапул өязе Исәнбай авылыннан 2 гаилә Татар Әҗбия авылына күчеп киләләр. Менә мин бер мисал гына китердем монда. Чөнки бу күчеп киткән гаиләләрнең барысының да исемнәрен табырга була чыганактан, ничә яшьтә булганнар алар, мәгълүмат барысы да бар. Аннан соң географик ягыннан килсәк авылларны, монда күбрәк Минзәлә, Бөгелмә, Бәләбәй, Быгырыслан төбәкләреннән күчеш булган. Шулай ук безнең Казан губернасы Мамадыш төбәгеннән күчеп килгән гаиләләрне табырга була. Аннан соң мондый күчешләр дин әһелләре белән дә бәйле инде безнең муллаларны, безнең бит инде указлы муллаларны авылларга билгеләгәннәр, бу шуның белән аңлатыла. Алар шул авылда хезмәт итәргә килсә, үз гаиләләре белән күчкән авылга урнашканнар. Аннан соң православие динен чукынган керәшеннәр турында да мәгълүмат бар. Кемдә булса православие диненә күчә икән, ул әлбәттә инде шул керәшен авылына күчеп китә торган булган, күчәргә тиеш тә булган. Бик аз гына мәгълүматлар очрый. Сәүдәгәр сословиесына күчкәннәр, алар инде Сәйд бистәсенә киткәннәр уже сәүдәгәр булып, һәм бер чирак бар Чистайдагы мишән
киресенче авылга крестьян сословиесына көчүп, авылга кайткан очракта бар. Андан соң инде безнең бит инде беләбез, рекрутлар, отставкадагы солдатлар һәм аларның балаларын айрым сословие, аларны айрым язганнар, алпавыт крестьяннарының крестьяннарын айрым чыганакта язылган. Аннан менә шундый мәгълүматлар табырга була. Ну, булай да истәп әйтергә телим. Барлык кешенең ничәнче елда туган, ничә яшьтә, кайчан үлгән, әгәр дә ул рекрутка алынган икән, малайы рекрут, әгәр дә инде сөргенгә җибәрелгән икән, ул мәгълүматларны табып алырга була. Рәхмәт. Журналистларның сораулары бар. Рифат Каюмов, Татар-информ. Мен бу китапны карап чыктым, битләрен ачып кына. Анда таблицада башкирцы, татары типтәре язганнар инде. Ул аның сословие. Аны менә гади укучы карагач, Татарстанның көнчыгышында башкортлар яшәгән ярты халкы башкорт булган дигән фикер тумасмы? Ну, давайте я отвечу, Руща. Здесь мы в самой таблице, в названии мы указываем, что это сословные группы. И есть вводная большая статья, где мы как бы все подробно описываем, как вот это происходило, что нельзя путать этническое и сословный статус. В принципе, в предисловии введения это очень подробно расписано, и мы специально вот подробно оставляем, в том числе и на башкирцев, и приводим материалы более раннего периода, как вот татары интегрировались в состав данного сословия, как она вот формировалась, и что вот повлияло. И на конкретных примерах все это показываем. Поэтому здесь и по типтярям то же самое. И приводим, почему вот у них в ревизиях писалось так, потому что там указывался сословный статус, потому что для государства в это время Россия была сословным государством, и важно было фиксировать именно сословный статус, потому что сами эти ревизии, ревизские сказки, они собирались в первую очередь для того, чтобы обложить людей налогами, поэтому для государства было намного важнее понять, в каком он сословии состоит, а этнокультурная принадлежность здесь не играла существенную роль. Здесь это, в принципе, нужно рассматривать исторический контекст, и здесь это все подробно расписано. Я думаю, человек, который интересуется и хочет понять глубинные, осмыслить вот эти глубинные причины, вот почему так вот сложилось, ответы найдет в нашей книге. И здесь, мне кажется, не надо бояться. Но, напротив, вот если мы посмотрим эту книжку, там по конкретным примерам в некоторых населенных пунктах это видно, как в частности в ранних ревизиях они там ясашные татары, в более поздних они уже типтяри, а уже к 10-й ревизии они записаны как башкирцы. То есть жители-то оставались те же самые, просто их переводили с одной сословной группы в другую. И вот эти материалы как раз это показывают. Поэтому здесь, я думаю, никаких таких недопониманий не должно быть. Это все уже как бы в книге, это все представлено. Спасибо. Biz bu үзенчәлекләрне бик күп сөйләдек инде, теләгән кеше моны өйрәнергә мөмкин. Ә инде менә команда ниндер аңлаешсызлыклар барлыкка килә икән. Безнең YouTube каналыбызда анда бик әйбәт лекция урнашкан, Башкортстаннан Гаяз Сумигуловның лекциясе. Ул анда ап-ачык иттереп һәм бик аңлаешлы итеп аңлата Россия дәүләтендә менә бу халыкларга нинди караш булган. Ул караш халык нинди төбәктә яши, нинди төбәккә беркетелгән, шуңар карап язган аларны. Әгәр дә син, мәсәлән, Казан төбәгеннән Уфа төбәгенә күчәсең икән, андагы синең сословиедагы халыклар башкирцы дип атала. Әгәр дә син Уфадан күчәсең икән, башка төбәктә андагы податный сословие, алар анда ишсәкләр, анда башка. Шул ук бер кеше
төбәктән төбәккә күчкәндә закон буенча дәүләт күзлегеннән караганда аның официаль исеме үзгәрә торган булган. Менә бу системаны аңларга телисез икән, рәхим итеп шул лекцияны тыңласагыз, анда ул бик яхшы үрнәкләрдә күрсәтә аны. Менә ясачный татар дибез, бабыл дибез, типтәр дибез, башкирцы. Алар нәрсә аңлата, менә шуның аңлатмаларын әйтеп китсәгез. Чөнки ул терминнар күп кулланыла, халык белми нәрсә икәнен аны. Ну, это, конечно, лекция не на 1 час, если это по большому счету. Ну, почему вот такая сословная структура сложилась именно вот на территории Востока Татарстана и в Приурале, в Башкортостане? Ну, это было связано с целым рядом причин, традициями, которые сложились еще в средние века. Ну, начнем с башкирцев. Почему башкирцы? Вот маркировалось местное население. Там бы среди башкирцев не только татары были, там были и черемисы, то есть марийцы, были удмурты, были казахи, целые рода, там это вообще калмыки, там целые племенные образования, такие как табынцы, они фактически это ядро сибирских татар. То есть там в этнокультурном плане разные группы формировали вот это башкирское сословие. Но почему вот их вот называли вот именно башкирцами? Это было связано с тем, что еще с периода раннего Средневековья вот эта территория историческая, так скажем, Приурале, да, она была заселена угроязычными племенами венгров. И в источниках, и в западноевропейских, и русские эту территорию как бы обозначали как Башгардия, Машгардия. И вот эта вот традиция, когда по названию исторической территории маркировалось местное население, она вот сохранилась. И мы такие же примеры видим, допустим, и в России, да? Московия, московит, казанское ханство, там, казанцы вот часто называли. И здесь также. То есть вот население, которое здесь проживало, вне зависимости от культурной принадлежности, их называли башкирцами. И почему башкирцы отличались от других сословных групп? В первую очередь тем, что они обладали определенными правами, привилегиями на землю, они были вотчинниками. Но несмотря на то, что вот такая группа, это было вот население, она постоянно разрасталась и интегрировалась в состав башкирцев, представителей других уже с периода вхождения на территорию в 16, 17, 18, 19 век. По источникам мы видим, как активно в состав башкирцев входят представители других, в том числе и ясачных татар. Но в связи с тем, что данная группа, она была, ну, так скажем, не могла интегрировать всех, часть переселенцев, в первую очередь татар, они уже, часть из них, значит, интегрируются в состав башкир, а часть, они подселяются на земли башкирцев, и в источниках 17 века они все их называют бабыли. То есть это припущенники, которые жили на землях башкирцев и платили за это им оброк. А уже в 18 веке на основе вот этих бабылей сформировалась сословная группа типтярей. Это 30-е годы 18 века. Ну, про это очень долго рассказывать, почему так вот сложилось. Но фактически уже в 18 веке начинает формироваться типтярское сословие. И в конце 18 века она входит в состав военнослужилого сословия, принимает участие в войнах. А уже в 50-е годы они входят в состав башкирского войска, и в материалах 10-й ревизии многие вот эти типтяри опять-таки указываются уже как башкирцы. И в материалах более позднего периода они еще именуются как новобашкирцы. Здесь же, ну, ясачные татары, это государственные крестьяне. В Мензелинском уезде еще вот здесь в материалах есть даже крепостные крестьяне, которые из татар. То есть татары, они были представлены во всех сословных группах. Об этом говорить можно очень много. Но вот я, к сожалению,
как-то в рамках вот этой пресс-конференции очень сложно. Но у нас есть проект. Я думаю, в этом году мы вот на нашем YouTube-канале запишем ролики, где будем вот это все поясним на основе вот документов, источников. Это все хорошо видно. Просто проблема в том, что у нас вот эти все материалы в популярной форме еще не представлены. Вот поэтому здесь вот есть определенный такой дисбаланс. Об этом надо говорить, приводить источники конкретные по конкретным населенным пунктам, потому что таких примеров очень много. Даже вот говорили сегодня о Сиитовом посаде Оренбурга, да, который основали татары из Казани в 40-е годы 18 века. А в 19 веке все эти татары, которые мы даже конкретно знаем, с каких они деревень из Казанска пришли, они были переведены просто в состав башкирцев и уже фиксируются просто как башкиры. То есть мы знаем, что это татары, а здесь вот они как бы... И таких примеров очень много, очень много. Здесь просто есть определенные спекуляции, когда сословный статус в тех же ревизиях выдается за какую-то этническую какую-то. Из Резы Фахриддином такая же картина, когда он составил свою родословную, эта родословная потом уже в советское время была исследована и показано, что она действительно, он выходит из Зеленодольского района, его предки. Предки были ясачными татарами, потом были переведены в типтярское сословие, а в материалах XIX века в актах гражданского состояния у Резы Фахриддина написано, что он башкирец. И это достаточно башкирским исследователям, чтобы заявить, что он как бы башкир, хотя все источники, весь комплекс показывает, что это совершенно не так. То есть здесь вот нужен комплексный подход, нужно опираться на объективные источники, данные, а не спекулировать вот этими сословными терминами. Только вот такой путь вот, объективный может нам помочь понять вот это вот сложное переплетение вот этих вот запутанных вот таких вещей, которые мы вот видим в Приурале, в Восточном Закаме. К сожалению, вот у нас в последние годы мы все меньше и меньше изучаем, в школах я имею в виду, историю татарского народа Татарстана, отдельных часов на это нет, и все зависит от конкретного учителя, если он заинтересован, то он уделяет этому внимание. А ведь в этих учебниках у нас все эти сословные группы были очень четко прописаны. И все, кто изучал тогда в школах этот курс, они прекрасно понимали, что такое ЕСАК, да, что это форма налогообложения, которую русское государство восприняло из татарских ханств. Есть конкретные документы, где говорится, значит, платить ЕСАК по старым, значит, порядкам, как это было при прежних ханах и так далее, и так далее. И то же самое со служилыми татарами. Это уже военная аристократия. И тоже она не была выдумана русским государством после покорения там, Казани, Астрахани и Сибири, а просто тех, кто выполнял ту же самую функцию военной аристократии в ханствах, их просто перевели на службу уже новому царю, да, который владел этими землями теперь. То есть вот если бы мы как следует изучали бы в школе, то тогда, конечно, таких вопросов бы не возникало, потому что, в принципе, все ученики бы знали, что чем отличается служилое сословие, чем отличается от податного сословия и так далее, и так далее. Рахмат. Бармы сұраулар? Мен шуны сұрайсы келгенде, мына Мензелі үйезіне қазіргі яқынша, қазіргі қайсы районлар кіре, һәм мұнда кімдер яшәгән, сіз нендейдер процентлар кетіре аласыз ма? Күпме халық кім болған? Это Мензелинский уезд был образован в 1782 году. Он включил основную территорию Казанской дороги Уфимского уезда и часть, получается, западную часть отошла от территории Казанской губернии. Это современные вот, территории Мензелинского, Нижнекамского, Тукаевского, Заинского, Муслюмского,
Сармановского, частично Актанышского, Альметьевского, Азнакаевского, Черемшанского районов Республики Татарстан. В материалах вот по Мензелинскому уезду какие И какие сословные группы? Башкортостан? А? Какие районы Башкортостана современные? В Мензелинский уезд нет такого. Это чисто вот наш регион. Но у нас есть проект вот этот продолжить. Белебеевский, Бирский, Стерлитамакский. Еще есть, да, Бугульминский уезд. Это тоже восток Татарстана, юго-восток. А вот остальные там Белебеевский, Бугульминский, Стерлитамакский, это уже Башкирия. Но это в перспективе на будущее мы тоже планируем это сделать. Какие сословные группы здесь у татар были представлены? Ну, башкирцы. Самые крупные – это ясачные татары, государственные крестьяне. По всем ревизиям мы это видим. Самая многочисленная группа – это крестьяне, татары-крестьяне, ясачные татары. А на втором месте башкирцы, то есть 11, служащие 11-го башкирского кантона. На третьем месте типтяри. Потом уже идут служилые татары, которые к этому времени были приписаны к адмиралтейству, так называемые лашманы, служилые мещеряки, крепостные крестьяне, дворовые, которые вот в источниках. То есть здесь довольно-таки широкая сословная палитра можно увидеть. Крепостных очень мало. Да, мало, причем у них помещиками, то есть были те же самые татары, Яушевы, ну вот Тевкелевы, Яушевы. То есть, вот. Мында Мензеле уездинде андай авыллар дворовый люди деп көрсөтүлгөн авыллар 3 күн авыл бар анда биз Мензеле уезди боюнча. Бирси Туванкам районундагы Семеней авылында Мырза Яушевларнын авылы, Семеней авылы, тагы бирси Актаныш районундагы авыл, мынсында Тевкелевларнын авылы инде мынсы Каскай деген авыл хәзердә бар ул. Шул ук Актаныш районында Иске Байсар авыл җирлеге территориясендә Бастиев деген авыл тагы бер авыл булган. Хәзерге көндә юк инде ул. Ансында да ревизия сказкалары буенча дворовые люди дип күрсәтелгән катлам бар. Булар инде ягъни мырзаларның хезмәтчеләре булып эшләргә тиешле кешеләр булырга тиеш инде. Әмма да ләкин мәсәлән Яушевлар очрагында без әйтә алабыз, Яушевларны бит дворян дип официально танымаганнар. Официально танымагач, бу аларның крестьяннары да үзләрен шул ук государственный крестьяннар дип барганнар. Шул ук ничектер үзләрен Яушевларны үзләренең хуҗалары дип танымыйча яшәгәннәр алар. Крепостной крестьяннар буламы инде? Алар крепостной крестьян белән дворовыйларның аермасы бераз бар инде. Аның крепостной булгач ул помещикка түләргә тиеш бит инде. А крепостной помещик инде үз крестьяннарыннан тагы түләргә тиеш. Ягъни үзенә алып бара инде. Булар бу очракта крепостнойлар дәүләткә түләгәннәр. Менә бу Яушевлар очрагында дәүләткә түләп барганнар, ягъни Яушевларга түләп бармаганнар алар. Монда әйтергә кирәк, дәүләт крестьяннарының ситуациясы әйбәтрәк булган. Алар теге закон ягыннан да якланган инде. Шуңа күрә аларның теге помещиктан дәүләт крестьяннары статусына күчү алар өчен файдалы булган. Ә инде теге аерма турында әйткәндә, менә бу теге дворовые люди дигән социаль катлам, ул шул ук крепостной крестьяннар, әмма башлангыч этапта алар
теге кырда түгел, помещикның утарында төрле эшләр алып бара торган, ниләр буларга тиеш булганнар. Әлбәттә инде уландары тарих белән үзгәргән, әмма нигездә менә шул исем барлыкка килгән крепостной крестьяннарның бер төре теге авылда авыл хуҗалыгы белән эшли торган түгел, помещикның үз мәнфәгатьләрен кайгыртып, аның теге утарында эшли торган шундый аңар якын булган крестьяннарны шулай атаганнар башта. Әлбәттә инде андары тарихи вакыйгалар белән ул бераз үзгәргән. Моны нәрсә белән аңлатып була крепостныйларның әз булуын? Чөнки гомумән безнең татарлар арасында дворяннар бу чорда әз булган, чөнки сез беләсездер, Петр I заманында шундый указ булган, әгәр дә татар дворяннары христиан динен кабул итми икән, аларның бөтен теге привилегиялары, бөтен исемнәре алына, һәм крестьяннары да алына. Әлбәттә, Екатерина II килгәч, документларын, раслый торган документларын саклаган кешеләр кире бу дворянлыкны кайтара алган, әмма кызганычка каршы бик аз гына шундый татар мырзалары, князьләре бу документ белән раслый алган үзенең теге аксияк статусын. Шуңа күрә беренчедән дворяннар рәсми теге танылган, Россия дәүләтеннән танылган дворяннар әз булган. Икенче, тагын бер закон буенча мөселманнарга гомумән христиан крепостнойлары белән идарә итәргә тыелган. Димәк, яисә син христиан динен кабул итәсең, үзеңнең статусын саклар өчен, яисә син үзеңнең христиан булган, әгәр дә берәр христиан динен кабул итә икән, ул шуннан ук бу мөселман аксаяктан алынырга тиеш булган. Можно еще? Без күрсәткән бу алпавытларны әйтәбез бит инде. Исемлектә чыннан да менә Мурат Мингалиевич әйткәнчә, аларның крепостной крестьяннар, алар барысы да татарлар. Даже анда Казан губернасыннан килгәннәре дә күрсәтелгән, Яушевларның. Вот мы Татар булмаганнан без кертмәдек инде без. еще вот про одну сословную группу, которую мы вот здесь вот представлены, ну, вскользь сказали, но я хотел бы акцентировать внимание. Это вот отставные солдаты, которые отслужили, и в приложении у нас представлены материалы об жителях, уроженцах Мензелинского уезда, участвовавших в наполеоновских войнах, в Первой Отечественной войне. То есть вот здесь вот прям полный список есть по Мензелинскому уезду татары, которые принимали участие в этих войнах. То есть это тоже в том числе и такой показатель того, что татары наряду с другими народами также активно принимали участие в защите своей родины, потому что, в частности, когда мы говорим о Отечественной войне 1812 года, очень такое растиражировано участие башкирцев в этих войнах, да, они там активно там принимали участие, да, но не надо забывать, что и татары, они несли рекрутскую повинность, и во всех родах войсках они принимали участие, были представлены и принимали также участие в войнах. И вот эти вот данные тоже вот они имеют важное значение, на мой взгляд. Степ шушы кушымта турында әйтеп алыйм әле, ул китапның ахырында менә ул безнең кушымта дип әйткән. Анда әле безнең сез бик кызык документлар таба аласыз. Менә бүген әле генә сөйләгән Алпавыт Яушевлар белән бәйле документлар да бар анда, югары йорыклы крестьяннары турында. Бу документлар безнең Татарстан Республикасы Дәүләт архивыннан алынды. Тагын бер блок документлар без анда әзерләп бирдек. Ансы Санкт-Петербург шәһәреннән Рәсәй Дәүләт тарихи архивыннан алынган документлар. Анда бар җир белән бәйле документлар, шикаятьләр язганнар, җирне дөрес итеп бүлеп бирүне сораган документлар бар. Аннан соң бәхәсләр. Монда әгәр дә вакыт булса, мин әйтеп үтәләм. Авыл исемнәрендә Куады, Югары, Түбән Суксу, Күперле, Бырдыбаш, Тавлыдрүш, Шикрале авыллары турында, Кәүҗиәк, Сәфәр, Чалманарат, Яңа Кырмыш,
и анан соң тагын Тукай районуна кирен казаклар авыллары турында бик кызыклы документлар бар. Биз моны Петербург архивинан табып алып кайтып, күчермесин, күчермесин монда бердик. Документально. Тагын бер документ безнең кирде. Менә мин әйттем бит инде муллаларны турындагы мәгълүматлар бар дип. Без 104-нче А документыннан төзедек. Ул башкорт сословиесендә булган документларда гына бар. Кем кайсы авылда мулла булып торган, менә шундый исемлекне төзедек. Андый документлар бер 104-нче А документында гына түгел, алга таба башка ревизиялардан да табырга була. Тагын бер кат кабатлап әйтәм, только башкорт сословиесенә кергән кенәгәләрдә генә мондый информация бар. Һәм менә сез сораулар бар. Менә сез сословие буенча әйттегез процентната. Ә менә этник составы нинди булган дип әйтеп буламы менә Минзәлә йөзенә? Анда бит инде бүтән милләтләрдә яшәгәннәр. Менә күпмесе хәзерге безнең татарлар булган. Моны ничектер ачыкларга мөмкинме? Ну, вот, специально мы этим вопросом не занимались, это очень сложно вот посчитать, но, безусловно, вот я сказал про башкирцев, то, что в них в этом сословной группе состояли и марийцы, и удмурты, и представители других народов. У Типтярей такая же ситуация, но вот по Мензелинскому уезду однозначно можно сказать, что во всех сословных группах татары преобладали, однозначно преобладали. Тут по процентам я сейчас вот не готов вам сказать, сколько. Это, конечно, требует дополнительного исследования. Но в целом можно сказать, что Мензелинский уезд это чисто татарский был. Ну, были русские, но в этнокультурном плане, в этническом плане здесь доминировали татары. Как и сейчас, такая же ситуация была тогда. Татар авылларын гына алгач, эшләгән вакытта, әгәр дә инде анда без күрсәк, чуаш, черемис, без аларны төшереп калдырдык. Без монда бит инде күрсәтәбез татарларны гына, татар авылларын гына. Но алар бар инде бар. Шырый. Менә татар авылы дигән күрсәткеч сез ничек билгеләдегез? Мәсәлән, бәлки ул башкорт авылыдыр. Нинди күрсәткечләр? Ну вот указатели же есть современных населенных пунктов, там живут татары. Кроме того, многие вот типтяри, ну, ясачные татары, понятно, что это татары. То есть здесь уже обозначено, что он татары. Но, допустим, типтяри, они появляются в материалах только фактически третьей ревизии. А вот до этого вот эти населенные пункты, там тоже вот видно. Ясачные татары там, кто жил, в каких деревнях, или ясачный черемис, то есть более ранние материалы. А вот относительно башкирцев, вот, ну почему вот башкирцы, не этнические башкирцы, а вот в сословии татар. Вот опять-таки эти материалы, если поднять, там вот видно, там не было никаких этнокультурных перегородок. Смотришь, откуда брали жен, на ком женились. Типтяри, на типтяри, ясачные татары также отдавали жен за башкирцев. То есть каких-то таких вот, это единое этнокультурное пространство было. Никаких языковых, культурных, иных различий не было. И многие вот эти вот очень легко переходили из сословия в другое сословие. Но особенно, конечно, все хотели перейти в башкирское сословие. Потому что этот статус давал им больше земли, а для сельского жителя в то время это было самое большое богатство – земля. Кроме того, там и ясак был меньше, но были и обязанности, это было служилое сословие, но тем не менее, если мы посмотрим документы, очень и типтяри даже судились, пытаясь доказать, что они башкирского сословия, то есть все хотели перейти, поэтому вот и по материалам этим видно, как очень быстро
росло вот эти представители этого сословной группы, и этот демографический вот эти вот рост нельзя объяснить естественными причинами, то есть рождением. То есть мы видим, как в состав башкирцев активно интегрируются представители других сословных групп. Анда менә без керәшеннәрне карасак, анда язып куелган менә таблицада да күрә. Ясачный из татар старокрещен. Ничек билгеләдегез дигән сорауга сезгә кайсы бер җирдә ул шулай күрсәтелеп куелган, бигрәк тә керәшеннәр белән булган урыннарда. Ne için soradım çünkü mine yaş укырга туры килә. Кайбер башкорт тарихчылары язалар бит инде Минзәлә язында безнең 200 мең, кайберсе яза 300 мең татар югалган, алар башкорт югалган, алар дигән шундый әйбер ул. Можно я вот тоже? Мөмкин, бәлки ул шушыннан чыгып. Почему Жауап вот было действительно в Мензелинском уезде очень много башкирцев, и тут наступило советское время, и в перепись 1926 года, первая всесоюзная перепись, на территории бывшего Мензелинского уезда фиксирует очень маленькое количество лиц, которые себя записывают как башкиры. А до революции их было очень много. Я же говорю, по второй по численности сословных групп. Почему это произошло? Это легко объяснить тем, что пришли к власти большевики. Один из первых декретов – декрет о земле. То есть эта сословная привилегия была фактически, да, она перестала существовать. Второе – это отмена сословного деления общества. И те татары, которые себя как бы в дореволюционный период называли по сословному признаку башкирцами и за это имели определенные привилегии, лишившись этих привилегий, и когда уже сословный статус уже перестал иметь какое-то значение, они себя просто начали идентифицировать уже по этническому, этнокультурному признаку. И вот первая всесоюзная перепись была одна из первых, в которых действительно было четко обозначена народность, а не как до революции, сословный статус. Даже в первой всероссийской переписи, единственной, которая была проведена в Российской империи в 1897 году, не было такой графы, как национальность. До революции этого не было. Там было по признаку языка и по сословному признаку. А уже советская перепись, там было четко обозначена народность. И, естественно, татары из разных сословных групп на вопрос какой-то народности себя, естественно, обозначили татарами. Вот в чем скрывается-то. Здесь никаких особого секрета нет. Мурат Миңгеревич, бу басма ул күпме тираж белән чыкты. Һәм менә өлеш әйтеп киттеләр инде, аның нинди дәвамнары булачак. Һәм кемнәр моннан файдаланыр дип уйлыйсыз? Шуңа бәлки беренче теге тәэсирләрен дә әйтерсез, тарихчылар ничек бәяләде? Әле безнең бу беренче тираж кына бик күп түгел, 100 экземпляр чыкты. Аның һичшиксез төп тиражы чыгачак һәм менә Радик Раильч әйткәнчә без аны таратачакбыз төбәкләр буенча. Әле карар кабул ителмәгән, мин уйлыйм, бер иң киме 1000 буларга, 3000 булса әйбәт булыр иде. Чөнки ул һәр акчалар белән дә бәйле. Хәзер без ул мәсьәлә буенча эшлибез. Әмма инде безнең китап сайтта куелган, аны теләгән кеше куллана ала. Һәм инде андый чираклар да бар. Кайбер кешеләр институтка килеп, чирактар яшьтә генә үз авылын таптылар анда. Шуңа күрә инде беренче менә бу төбәк тарихын өйрәнүчеләр, хәтта журналистлар арасында да кайберләре шундый кешеләр булды. Алар бик уңай кабул иттеләр, чөнки шуннан да бу китап инде әйткәнемчә икенче китап, шуңа күрә безнең инде тәҗрибә бар мондый күрсәткечләрне әзерләүдә. Ул инде максималь рәвештә гади галимнәр өчен генә түгел, әнәк менә киң җәмәгатьчелек өчен
аңлайышлы һәм уңайлы булсын дип эшләнде. Аның бөтен аппараты, бөтен не әзер һәм инде әйткәнемчә менә хәзер без хәзер инде бик уңай фикерләр алдык бу китап турында, ә инде киләчәктәге планнар турында әйткәндә, һичшиксез бу китап буенча без әле тагын төрле аудиторияларда презентациялар, түгәрәк стәлләр уздырачакбыз һәм шулай ук безнең исәптә бар менә бу лекеге Минзәлә язына кергән төбәкләргә барып, анда төбәк тарихчылары белән, музей хезмәткәрләре белән, башка җирле тарих белән кызыккан кешеләр белән семинарлар, практик семинарлар уздырырга. Шуңа күрә, әгәр дә ниндидер теләк бар икән, рәхим итеп чакырыгыз, без рәхәтләнеп оештырабыз. Мәсәлән, нинди авыл тарихы буенча махсус теге лекциялар гына түгел, хәтта мастер-классларда өйрәтергә мөмкин. Менә бу материалларны кулланып, анда нинди мәгълүмат табып була сезнең авыл турында мәсәлән, һәм инде андары ул материалларга таянып, тагын нинди адымнар ясап була, каян эзләргә материаллар, нинди юнәлештә барырга, бу шундый практик эшләрне без эшләячәкбез һичшиксез. Чираттагы басма нинди кайсы яз булачак алдагысы инде. Моннан соңгысы. Ну, вот Билеби, здесь билеби. обозначено, что тут по томам первый том это Мензелинский уезд, второй том это будет Бугульминский уезд. Это полностью восток Татарстана. Когда Алла берсе икенче елга инде. А потом уже Бирский, Белебеевский, Стерлитамакский это уже современная территория Башкирии. То есть это уезды, где были представлены татары, и вот эти все материалы мы будем издавать в этой серии. Сораулар бармы? Сезнең тәкъдимнәр, теләкләр. Теләкләр дип нәрсә? Менә хәзер авыл тарихын өйрәнүче хәвәскәр безнең төбәк тарихын өйрәнүче тарихчыларга төпчә аны әйтеп бу китапларны истәтә алсыннар инде. Асфандияровның авылы Мензелинский Башкир китабын түгел, менә шушы безнең Уфимская губерния, Мензелинский уезд шушы белешмәләрдән карап, дөрес итеп тикшереп, халыкка җиткерсеннәр иде. Минем теләгем шул. Рәхмәт. Әйтәсез. Йомаклап шуны әйтәсем килә тагын бер мәртәбә ассызыкларга, бу ниндидер менә монда утыручы галимнәрнең фикерен күрсәтә торган язма түгел, бу бары тик оригиналь архив чыганакларына файдаланып язылган кулланма. Шуңа күрә монда сез һичшиксез чыганакларда нинди информация бар, авторлар шуны бүгенге көндәге киң җәмәгатьчелеккә җиткезергә тырыштылар. Шуңа күрә инде һичшиксез мондагы информациянең теге объективлыгына шикләнүгә бернинди дә урын юк. Ну, я хочу сказать, что вот последние годы, даже десятилетия, мы наблюдаем активный рост краеведческого движения в Республике Татарстан. Это очень важно, так как человек, который пытается восстановить историческое прошлое и транслировать вот ее, изучать, он очень важную работу проводит по сохранению, в том числе национальной идентичности и сохранению татарской деревни. И вот это пожелание такое, что вот эта вот книга, она дала бы дополнительный импульс развития вот этого краеведческого движения, изучения своего рода. И в первую очередь эта книга была вот рассчитана и делалась с этим прицелом, чтобы облегчить работу краеведам, которые не могут по объективным причинам, не всегда могут, имеют доступ в архивы, не имеют такого количества времени. То есть мы постарались, чтобы вот эта книга стала вот таким вот пособием для них, справочником, чтобы вот они нашли большой пласт документов по истории своего рода, по истории своей деревни. Вот главная задача, цель этой работы была в этом. Рәхмәт. Рәхмәт, тегәллибез.
Мен да бір-екі сөз айтайын енді. Радик Равильевичтің сөздеріне қосылып, мына бұл білішме біздің айрым ауылдар тарихы бойынша айрым кімдер өзінің нәсілін нәсіл келген кішілер үшін ярдам болып тұрайынды. Шул вақытта біздің көрсетісіміз келе бір нәсіл білен генә, бір ауыл тарихы білен генә шекләнмичә, аны киңрәк күз алдына китереп, шул юнәлештә кеше исследованиесен тикшерүләрен алып барса, ул инде күпкә байрак та булыр иде, значениесе, әһәмияте дә зуррак булыр иде дип уйлыйм. Рәхмәт.